Минем экскурсияны үзе җитештергән иҗади уен коралы эшләде музыкант Гәрәй Габдрахман улы Мәхсүмьянов үзенең музыкасы белән бизәп барыр. Гәрәй Мәхсүмьянов Русиянең Татарстан һәм Мари-Эл республикаларының атказанган мәдәният хезмәткәре. Ул татар халкының югалып килгән уен коралы эшләне торгызуда Русиянең күп төбәкләрендә зур эш алып бара. Сәлам ханымнар, минем исемем Рәйсә. Мин Русиядан Мари өлкәсе Яшкарала шәһәреннән. Яшкарала тәрҗемәсе татарчаның булыр Кызыл шәһәр. Мин сезгә бүген үземнең чыгышымда әйтәсем килә бөек ханым Рәбига абыстай Сафина турында. Безнең Мари-Эл өлкәсендә хәзерге вакытта Лажы авылы, ул вакытта ул аталган Вятка губернасы, Ужым иязы Лажы авылы. Бу ханым абыстай дин таратучылардан иң беренче булган. Аның турында сөйләп китсәк, без хәзер күп сөйли алабыз. Чөнки аның тормышы башланган, уку башланган Ижбуби мәдрәсәсеннән. Ул туган 1896 елны Вятка губернасы Малмыж уезы Янаул авылында туган һәм дә аның аталары ике кызны, Рәбига Сафиналарны, Рәбига һәм Рәхимә ике кызны алып киткән укытырга, билим бирергә Ижбуби мәдрәсәсенә. Алар анда билеп алганнар. Һәм дә аның тәкъдире шулай булган. Ул безнең шушы якларга Мөхәммәд Сафук дигән муллага кияүгә тормышка чыккан. Һәм дә менә шушы Лажы авылында Мари-Эл өлкәсе, хәзерге Бәрәңге районы, Лажы авылы, ул шушында гомере буе халыкка дини билим биргән. Үзенең шушы авылда, үзенең йортында, аларның йортлары кашында алар мәчет оештырганнар. Анда мәчеттә аның ире Мөхәммәд Сафук дәрес биргән. Үзе шул бинаның янында ул кызларга дини дәресләр биргән. Менә хәзер инде без шушы Мөхәммәд Сафук кызы Рәбига абыстайның шушы җирләргә килеп, шушында аларның шушы йортка ул кияүгә чыккан Мөхәммәд Сафук дигән муллага. Мөхәммәд Сафук ул зур мулла булган шушы авылда. Ул Уфадан монда китергәннәр мулла итеп, һәм дә ул үзенең атасы урында мулла булып хезмәт иткән авылда. Һәм дә аның үзенең беренче хатыны вафат булганнан соң ул шушы Рәбига абыстайга өйләнгән. Ул Рәбига абыстайны шул барып Вятка губернасына барып, шул Малмыж иязеннән Куранъял авылыннан монда аны ул кияүгә алып килгән. Шулай итеп алар тормыш кыра башлаганнар, һәм дә аларның балалары туган. Менә шушы йортта алар инде менә монда аларның йортлары булган, монда аларның менә биналары булган, дәрес бирә торган. Менә бу тирәдә шушы каршыда монда булган мәчет. Бу шушы мәчеттә менә безнең каршыда монда хәзер берни дә юк инде, барысы да беткәннәр, эшләп беткәннәр. Менә монда инде мин өйрәнү буенча монда мәчет булган. Ул мәчетнең аның проектысы да бар. Монда анда бина булган, йорт янында, шунда Рәбига абыстай кызларны җыеп, аларга дини дәресләр биргән. Рәбига абыстай ул үзе бик гыйлемле булган, чөнки ул бит Ижбуби мәдрәсәсендә укыган, гарәпчә бик яхшы белгән, русча да яхшы белгән ул. Ул балаларга дини дәресләр дә биргән, дөньяви дәресләр дә биргән, математика, география, астрономия, менә шундый искиткеч, шушындый күп кичкенә авылда әле дә әбиләр әйтәләр, безгә әйтә торган ел шундый география фәннәрен бирде дип әйтәләр. Кызганыч, ул апалар инде вафат булганнар, алар аны сөйли алмыйлар. Безнең өйрәнү буенча без алардан ул мәгълүматларны алдык инде. Шушы сукмактан йөргәннәр. Минем дә
Кичкенә чагымда мин дә үзем шушы авылдан чыктым. Һәм дә минем исемдә шушы Рабига абыстайга без килеп бергәнне, һәм дә аның өенә кергәч тә ул беренче безгә Шамаилне күрсәтә иде. Кызым, менә бу Шамаил ул вакытта безне әле аңламый идек. Ул әйтә торган янда анда Аятул Курси язылган. Коръәннең инде аятлары билгеле, без вакытта аны аңламый идек. Аңламасак та без аны бик хөрмәтле идек, һәм дә инде хәзер инде без аны аңлый башладык. Хәзер инде без аны халыкка да әйтә алабыз. Әйе, менә шулай итеп, алар бик матур тормыш иткәннәр. Менә монда аларның корт бакчалары булган, монда инде аларның үзләренең бер үзат булары булган дип әйттек инде. Анда алар үзләренчә хайван асраганнар, шулай итеп тормыш иткәннәр матур гына итеп. Һәм дә менә шушы вакытында, конфискация вакытында, репрессия вакытында дип әйттек инде, аларны Мөхәммәд Сафуҡны, аның иптәшен алып китәләр урман кисергә, шушы Мариэл якларына каядыр. Ул бер үзе генә кала. Шушы 6 баласы була, һәм дә бер бала була, беренче хатыннан калган Ләбибә исемле. Аларны бер төнлә килеп куалап чыгаралар шушы өйдән, һәм дә ул урамга чыгып китә. 6 баласын, иң кичкенә Хәтимә исемле кызын җилкәсенә салып, җылы-җылы менә шушы Лажы авылы буенча йөреп китә. Һәм дә ул шуннан барганда, аны Багаветдин дигән бер кеше "Тукта әле безгә кер" дип әйткән. Ул аңа кичкенә генә мунчасын биргән. Анда бар кеше дә курыкканнар, чөнки әгәр дә кем бу Мөхәммәд Сафуҡ хатын Рабига абыстайны үзләренә алып керәләр икән, алар да шундый дәрәҗәдә булырлар дип халык бик курыккан. Аны бер кеше дә кертмәгән. Бер бәндә, бер кеше Багаветдин аны керткән, һәм дә үзегә кичкенә генә бер мунча биргән. Менә шунда торып кара әле дип шунда утырган. Һәм дә алар шыпырт кына бер вакытны Багаветдин әйтү буенча, инде аның хатыннары әйтү буенча, алар төнлә йөргәннәр монда. Ничек булган? Нигә төнгә монда йөргәннәр? Шул конфискация алдыннан ишетеп алгандар Рабига абыстай тиз генә бар итнегә туз сибеп, аны мичкәгә салып, ул аны тирис астына салып куйган. Тирисне актырмаганнар билгеле, килгәннәр анда жандармлар, аны таба алмаганнар. Тирис астыннан әзәз генә итеп итне алып, төнлә балаларга аш итеп, шулпа итеп пешереп ашаткан. Аларның ризыклары булмаган. Чөнки халык та алардан курыккан. Һәммә кеше үзе өчен курыккан. Чөнки бик монда шундый чара булган, бик куркыныч хәлдә булган халык. Кичкенә авыл, берни белмиләр. Менә шундый хәлдә. Аннан соң инде Мөхәммәд Сафуҡ кайта. Аның бер аягы киселгән була, гангрена булып, аягы киселгәннән соң ул шушы чараны күреп, моны аның йорты юк. Аның йортын бетерделәр, мәчетне бетерделәр. Ул барсына борчылып, ул вафат була. 1930 елны ул бакыйлыкка күчә. Шуннан соң инде Рабига абыстай авыр хәлдә калды. Аның хәзер инде хәләт җефете дә юк, ире дә юк. 6 бала нишләргә белмичә, аңа авыл халкы әйтте: "Кайгырма, абыстай, әмәлләп сиңа бер йорт төзербез." Менә шушында алар аннары йорт төзеделәр. Яңадан йорт төзеделәр инде. Әйе, анда бер бүлмә ясады Рабига абыстай халыкны укытырга, һәм дә инде аңа бик күп бирделәр. Аның уенда да бар иде. Әгәр дә инде булып чыкса, шушы авылда тагы бер мәчет төзергә. Ул мәчет булып чыкмады. Әйе, теге төзелгән мәчет Мөхәммәд Сафуҡ аның хәләҗифәте вакытында төзелгән мәчет. Ул мәчет инде ул ишелгән инде, ул сүтелгән иде. Аны ватып уже ташлап бетергәннәр иде. Менә аннан соң шунда дәресләр бирде инде, ул балаларын үстерде, һәм дә инде балаларын дөрес юлга бастырып, аның балалары әле күбесе исән. Әйе, аның оныклары да хәзер зур урыннарда эшлиләр. Аның оныгы посольствода эшли. Бер оныгычы кыз бала, ул чит илдә посольствода эшли. Әйе, шундый зур гыйлемле балалар үстереп, зур гыйлемле оныклар үстереп, шундый Рабига абыстай безнең зур дәрәҗәгә ирешкән абыстай. Билгеле, аның әйтергә була тагы бер тапкыр, аның белеме бик зур булган. Әйттем инде үземнең чыгышымда, Избуби мәдрәсәсен укып, анда ул свидетельство алып кайткан. Әйе, ул кагазны мин таба алмадым. Мин аны күп өйрәндем. Мин бу эшне өйрәндем үземнең магистр чыгышымда, магистр яклавымда. Әйе,
Но мин анда таба алмадым. Анын ул билим алган кагазын, анын килини бар. Бу авылда тора Ыркыя абыстай, аңа инде 92 яш. Ул әйтте, без анын ул кагазын, свидетельствосын күргән идек. Ишбуби мәдрәсәсен бетереп, кайтып, кагаз алып, ул шушы авылда яшәп, халыкка билим биреп, халыкны җыеп, кызларга билим биргән. Әлеге вакытта да шушы авылда күп хатыннар, апалар, олы яшьтә инде алар, 90 узганнар. Алар әйтәләр, безнең әле Рабига абыстай биргән билимнәребез әле дә бар. Алар бу әйткән буенча, алар тәҗвид кагыйдәләрен дә беләләр. Мин алардан сорыйм, нәрсә була тәҗвид кагыйдәсе? Алар әйтәләр, без беләбез, ана Рабига абыстай өйрәтте. Тәҗвид кагыйдәсен инде әйткән, дөрес әйтсәк, ул бит Коръәнне дөрес уку кагыйдәсе. Менә шундый зур билимгә ирешкәннәр алар. Менә инде шушы сукмактан без киченә чагында инде узып алга барасым килә. Без шушы сукмактан йөри идек Рабига абыстайга. Менә шушында аның кайдадыр ишеге бар иде. Без аннан кирип, анына кирип, без аның белән курка идек. Ул үзенә күрә шундый шыпырт хатын иде абыстай. Кызым кирегез дип әйтә торган иде. Әйе, без кирип утыргач, безнең әниләребез аңа садака иттерәләр, без садаканы аларга бирә идек. Ул садаканы бик алмый иде. Әйе. Ул әйтә иде, кызларым, үзегез ашагыз. Чөнки авыр вакыт инде, сугыш биткән вакытлар, сугыш биткән инде, әле безнең теге авыллар әле авыл хәлдә. Шуңа күрә ул садаканы да бик алмый иде, кире алып кайтырга куша иде. Менә шул ул минем бала чагымның истәлеге инде анысы. Әйе. Менә монда абыстай әйтү буенча Мухаммад Ыркыя абыстай, аның әле килини исән, 92 яшендә. Ул әйтү буенча менә монда мәчеткә дип әйтә, утын юк иде дип әйтә. Утынны булмагач, без утынны дип әйтә, кайдан тапканнар шулай итеп алып килеп, мәдрәсәне якканнар, җылытканнар инде халыкка җылы булсын өчен. Утын табу да бик авыр булган, чөнки ул вакытта бит авыр вакытлар булган. Сезгә инде булдыра алганча үземчә шушы мәгълүматны бирәмен. Бу бик кызык. Әгәр дә инде өйрәнәсебез килсә, моны әле тиләнерәк итеп өйрәнеп була, кызыграк итеп сезгә бирергә була. Әлегә шушылай итеп бетерәм. Сау булыгыз, сезгә исәнлек, саулык, тазалык, очрашулар сезнең белән насыйп булсын. Ике дөнья бәхете насыйп булсын сезгә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.